Тиздән яңа ел. Кыш бабай ерак микән моннан? Айда юри генә булса чакырып карыйк әле. Кыш бабай. Кыш бабай. Кем мине чакырды? Кыш бабай. Әйе, Кыш бабай, ә нәрсә? Ә нигә синдә Санта Клаус башлыгы? Бумы? Ә, миңа аны Санта бүләк иткән иде. Моңа өйдә йөрергә уңайлы бит. Ник чакырды? Ә, мин калеп тапшыруына Илдус Габдрахмановны чакырасым килгән иде, шуңа гына. Кем соң ул? Актер инде, Камал театрына. Шулмы? Әйе. Хе-хе, аны, хәзер чакырабыз аны, бер генә секунд. О, Илдус абый, сәлам. Сәлам. Илдус абый монда, калепне башласак та була. Илдус, әнә кара күз туритсы утыра. Менә бусы кем икән моны? Нәрсә бу? Шортикларын сагын. Син колак тиштердеңме? Әйе. Сез үзегезгә акыл керүне кайчан аңладыгыз? Аны күргәч үк биисе килә башлый, гәрчә үзе артист булса да. Бүген бездә кунакта Илдус Габдрахманов. Ой. Сән. Илдус Габдрахманов Мәскәүдә Щепкин исемендәге югары театр училищесын тәмамлаган. Камал театрында эшли, Татарстанның халык артисты. Әмма халык аны тагын бер сәләте өчен үз итә. Илдус биюче. Тумышыннан биюче. Аның өчен махсус Бию пәрие дигән спектакль куелды хәтта. Илдус, вакыт шундый тиз чаба, инде яңа ел килеп җиткән тагын. Әйе. Ә син гомумән вакыт турында уйланасыңмы? Куркытамы ул сине, борчыймы? Юк, куркытмый. Һәр вакытның үз рәхәте бар бит. Һәр гомер үткән син ничек олыгайган саен яңа кичерешләр. Вакыт дигәннән, менә бер 90 елларга кайтып, 95 ел ялгышмасам, биюче спектакленнән өзек карап китәбез. Ничегрәк бии Илдус? Хәзерге тәҗрибә белән карап караганда, ничегрәк? Начар бу нинди бию? Начармы? Начармы? Көнләшәсең син яшь Илдустан. Да, яшьлек, яшьлек. Илдус ул кечкенәдән биегән. Әле теге туганыгыз Роза апа сөйләп утырган иде. Ул әллә инде хәрәкәтләр ясыйдыр, әллә нәрсәләр эшлидер ул дип. Әй, миңа сөйлиләр иде, элек бит бишек булган бит инде, әме. Ул теге тимер чыбыктан эшләнгән булган. Мин бөтен теге киемнәрдән, бөтен ул простынялардан, ул вакытта бит памперс, мамперслар булмаган. Ничек төргәннәр бер простыняга. Шуларны сүтеп, шул тимер чыбыклар арасыннан үтеп җыгылып төшә торган булганмын. Син инде бишектә чакта ук шундый булгансың. Әйе, шулай дип сөйлиләр инде минем турыда. Шундый хәрәкәтчән. Аллага шөкер, ансы бик яратам хәрәкәтләнергә. Син бер интервьюда әйткәнсең, синең беренче биюең чыгыш ясаган сәхнәгә чыгып, матрос биюе дип, әйеме? Әйе, без детсадта бит инде ул. Детсадта, әйеме? Ә хәзер шуны искә алып, шул матрос биюен биеп күрсәт әле безгә. Әйдә, минем белән тагын ике егет алабыз да, минем арттан кабатлап барыгыз, яме? Өчәү биер идек. Ул Рафис, Альберт Сафиуллин һәм мин. Әллә кая китәсе түгел. Шулай чыгалар идек. Менә монда хәл. Болай басабыз. Һә, канат тартабыз. Һә, аяк тартабыз. Давай. Икенче кулга. Раз. Ә һәр таң канат тартабыз, аяк белән болай итеп. Һә, таң китәбез. Һә, идәнгә утырабыз. Раз, и, хап, аякларын болай сузабыз. Һә, керәбез. И, раз. Ишәбез. Шулай ишәбез, әйе. Ишә, ишәбез. Ерак китмәгез. Ә, торабыз, китте. Анда тиз бармыйдыр икмез. Тагын ниндиләр бар янда? Хоп, хоп, хоп. Хоп. Ат молодцы. Илдус абый, сезнең бала чакта яратып уйнаган уеныгыз яисә уенчыгыгыз исегездәме? Әйе. Нәрсә иде? Бик күп алар минем. Юк, минем бар иде ниндидер бер курчак, хәтта минем бер фото бар, яслида. Анда мин утырам, бөтенесе бер әйберсез утыралар, бөтен группа инде. Бер мин шул курчак белән, мин хәтерлим аны, ул теге шәрәттән бер малай инде ул шунда. Бер апа, пластмасс. Менә шуның белән гел уйнар мин. Аннан уен дигәннән, бала чактан без күп уеннар яратадыр уйнарга. Ул 12 таяк, банка дип атала. Тагын шул кылычка кылыч. Шул, шул, хоккей, футбол инде ансы. Әлбәттә, ни. Банка нәрсә ул? Банка ул, дип әйтим, менә сызалар җиде сызык. Сержанттан генералга кадәр инде ул. Җиде сызык куялар, бер теге вакыт шампунь банкасы инде, бутылкасы инде, пластмасс банкалар шундый бар инде. Шуны куялар да берничә кеше таяклар белән шуңа аталар. Шул кем анда бер алып баручы, ни була инде, көтүче, шул банканы кире өлгерә куеп өлгерергә кирәк. Ә теге аткан егет барып үзенең таягын алып кире кайтырга тиеш. Ә шул көтүче банканы куеп, аны тотарга тиеш. Шул сызык аша чыкмыйча анда барып. Җәй көне уйнап карарбыз әле моны, яме? Җәй көне Алла бирсә, рәхәтләнеп. Бик бик шаян уены, уены инде ул. Без җәй буе шуны уйныйдыр идек. Алайса, хәзер уеннар бик уйналмый, менә популярлаштырырга кирәк яңа уеннарны, яме? Борчак атыш. Борчак атыш? Борчак атыш, эй, ансы инде ул, ни. Нәрсә, рогаткаданмы? Рогатка түгел, без ясыйдыр идек, ни. Теге прищепка бар бит, кереп эләктерә торган. Шуны тактага эләктереп куясың кыстыргычны, тактадан теге резинка тарттырасың. Шунда резинкага борчак куясың да, теге подмиска бу, ни. Әйе, әйе. Подмиска. Эчке штанның подмискасы шуны куядыр идек. Кемгә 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 атайдыгыз бу? Кемгә атайдыгыз бу борчакны? Соң бер-беребез инде атышып нитеп йөридер инде. Без бит инде бай, хәзер ул теге компьютерда боевиклар инде атышалар. Ә без бу не Чып-чынлап. Көрәш кырында. Әйе. Ул инде борчак җитмидер ие. Күңелле иде ул теге чак. Күңелле дигәндә менә бик күңелле бер өзек бар. Шәкертләр биюе. Казан сөлгесеннән. Шуны күз салып алыйк әле шуңа. Әйдәгез. Тавышын катырак торсын. Шундый күңелле спектакль ничектер, белмим, рәхәт вакыт инде. Матур, матур спектакль. Илдус, безгә интернеттан да сораулар килә бит әле монда. Фәннур, булса берәрне укып җибәр әле. Илдус, сез үзегез кинода төшәсез, ә болай яраткан режиссерыгыз кем? Кемдә төшәсегез килә? Дип сорыйлар. Илдус, ул безнең параллельный кинода төшеп йөри ул. Төшергә дә өлгерә ул. Юк, чакырган җиргә барасың инде, әгәр дә сиңа ошый икән ул сценарий, ошый икән э, режиссерның эше. Син ничек башта э, сценарийны җибәрегез миңа башта дисең? Әйе, менә шулайрак. Юк, әлбәттә, э, сценарий кызыксындырса, кызыктырса, мин ризалашам. Әгәр дә аннары режиссердан да тора инде, әлбәттә. Сез Кустурица белән очрашкан идегез, димме? Кустурица Сиңа белән дә кинолар ошыймы, очраштык. фильмнар ошыймы? Әйе, бик ошый. Ә аның белән очрашыр алдыннан алдагы көнне мин әле андеграундны карадым. Икенче тапкыр караган идем. Сербиядә җал иткәндә, шунда э, анда Кустурицаның үзе төзгән шәһәре бар, Древнеград дип атала. Анда э, ул борынгы шәһәр буенча таулар арасында ул шундый искиткеч матурлык анда барсаң, шаккатасың. Анда килдек тә, Кустурица мондамы? Може е, може нет. дип, Алар үзләренчә инде, сербча. Белмибез диләр инде. Бер матур гына теге ресторан анда, кафе, нәрсә, андагы теге э, җиһазлары бик матур иде. Ул теге өстәлләр, урындыклар агачтан эшләнгән, бик шундый ни. Э, шуны Сәлимә күрде инде, кереп карыйк әле ди, бу җиһазларны. Кердек, шуннан соң безне алып барган егет, Илнуз, әнә кара Кустурица утыра. Мин болай карыйм. Күзләр малай, йөрәк, анда давление күтәрелде болай. Кустурица, алдагы көнне андеграундны карадым. Кустурица килеп керде. Әйттем, гафу итегез, мөмкинме сезнең белән бер фотога. Шул Конечно, конечно, ул теге урысча белә, әйдә утырыгыз, төштек. Шуннан соң Фейсбукка куйган идем, анда Фейсбукка куйган Уфадан бер актриса яза, син нәрсә, восковой фигуралар музеенда мәллә дип. Шаккаттылар инде. Тагын менә кайсы режиссерда төшердең син? Кемне? Ну, Спилбергта төшердем. Ярар. Спилберг безне ишетте дип уйлыйм. Салават Юзеев та төшәбез без Өчпочмак дигән Өчпочмак көне дигән фильм төшерәбез. Әле менә ничек булыр. Җәен бик матур минем әтинең авылында, Әтрәчтә ул. Хәзер инде Тәтеш районы, элек Апас районы. Шунда төшердек. Бик күңелле булган иде андагы бөтен авылдашларга барысына да бик зур рәхмәтлемен. Әле ул төшереп бетмәде, әлбәттә. Менә шушы яңа 20 елда Казанда булачак съемкалар, Алла бирсә, Алла бирсә. Яңа елны ничек каршы аласың? Сезнең белән бер традиция, гореф-гадәт бармы Яңа елга? Яшьрәк чакта без теге театрда эшләгәндә инде төрле яшьләр бит инде эш кирәк, ни дигәндә барысы да эш артыннан куа, шуңа кайвакыт Яңа елларны без эш вакытында да үткәргән бар шулай. Эшләп үткәргән. Эшләп үткәрәдер идек. Хәзер инде күбрәк өйдә утырасың. Өйдә утырасың. Ә нәрсә булырга тиеш? Өстәлдә нәрсә булырга тиеш? Шуба. Шуба. Тон. Шубаны син ясыйсыңмы? Сельдь под шубой. Юк, ясамыйм, мин булышам. Мин үзем пешерергә яратам. Ну, сирәгрәк. Элек мин Шактый үзем генә яшәгәндә пешерәдер идем, әлбәттә. Шактый һәм тәмле пешерәм мин, яраталар мине. Үземне үзем мактамасаң, кем мактар? Илдус, Яңа ел дигәннән безнең шундый тылсымлы тартма бар, анда безнең Яңа ел уенчыклары. Һәм сиңа хәзер шул уенчыкларны күрсәтеп бирергә, җанландырып күрсәтеп бирергә кирәк булачак. Без белергә тиеш булачакбыз. Нинди уенчыкны күрсәттең син безгә? Нәрсә бу? Мин беләм, мин беләм. Мин беләм. Кар бабай. Әйе, Регина белде. Ярар, шул булды ди. Мәсәлән. Менә Моны кемгә бүләк итәбез инде? Кем отгадал шуны? О, мин беләм моны. Фәрештә. Фәрештә. Ау. Шушымы? Дөресме? Әйе. Менә ул. Менә ул. Менә бусы кем икән моны? Мин үзем дә белмим бит әле моны. Ә син уйлап чыгар кемдә булса. Уйлап чыгарам. Яра, аңа хәзер башкасын, башкасын, башкасын. Башта. Килә матур монда. Ә син, мәсәлән, чыршы ди, яме? Чыршы, бас. Ә, кая син инде? Инәләрле, инәләрең болай торсын ди, чыршы ди, мәсәлән. Шар. Шар, әйе, шар. Ә. Икенчесе. Санта Клаус. Супер. Санта Клаус. Әйе. Шул була. Санта Клаус. Шул дип Ул аңлыйм Санта инде мин. Клаус түгел, әлбәттә ул. Ә кем соң бу? Белмим. Санта бит. Иске бит инде ул. Яра, бу Санта, бу Бу иске Санта. Санта, алдагы заман Әйе. Сантасы. Илдус абый, Әү. Казан егетләреннән Тукай ролен сагынасызмы? Сагынсагыз, нәрсәсен? Шортикларын сагын. Шортикларын Юк, әлбәттә ул рольне, һәрбер рольне сагынасың. Ул Һәрбер бит роль инде синең сагындырамы? яшьлек, ул, әйе, ул Тукай роле, ничек дип әйтим, ул минем беренче халыкка танылган роль дип. Миңа хәзер дә әле менә олы-олы, әйе, олы-олы яшьтәге хатыннар, абыйлар, егетләр анда килеп Тукай дип әйтәләр. Шуңа күрә әни, ул әлбәттә бик менә хәзер теге FM спектакле Мәхәббәт кебек. FM. Мәхәббәт FM спектакле кебек. Ул вакытта Казан егетләре ул бер ниндидер вакыйга булды ул яшьләр өчен. Вакытта менә театрга бик кенә күп яшьләр омтыла башлады. Ул Казан егетләренә шулай билетлар юк иде. Һәр вакыт шыгрым тулы залга менә аны. Бик күңелле иде ул. Кызык, ха уйлап карасагыз, тагын тагын Казан егетләре, яме? Инде, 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 инде иллегә җиткән Казан егетләре. Аны, юк, ул не, аны бит теге икенче дәвамында язды аннары, Мансур Гилязов. Тагын Казан егетләре дигән. Әйе, әйе. Шуннан соң әле тагын уйда бары өченче бүлегендә эшләргә, алар инде картайганнар. Әйе, менә була хәзер. Вакыты җитте инде, хәзер язса да була Мансур Вакыты җитте, Гилязов. Әйе, әлбәттә, инде беркайчан да отказ бирмибез андый нәрсәгә. Ә хәзер шул Казан егетләре һәм тагын Казан егетләреннән өзек карап китәбез. Менә шортиклар әйткән. Синең нурлы йөзләреңне. Бара, без бер дә үзгәрмәгән. Бер дә үзгәрмәгән. Ә Кыш бабайга хат язганың бар идеме синең, Илдус? Юкмы? Юк. Андый хат язу юк иде ул алдан, әйме, дөрес әйткәндә. Кыш бабай килсә килә иде, килмәсә килми иде. Шулай. Ә син ышана идеңме? Әлбәттә, без балачакта, мин детсадта вакытта бик ышанадыр идек. Безнең теге Маһир апа бар иде, безнең җитәкчебез инде. Ул Кыш бабай булып киенеп чыгадыр иде. Нишләптер мин куркадыр идем гел. Кыш бабайданмы? Әйе, куркам, ул шулай ышанадыр идек теге, о, Кыш бабай килде дип шаккатадыр идем инде. Ә иң көткән бүләк, ә менә нәрсә сораганың бар синең Кыш бабайдан, нәрсә көтә идең? Бар идең гомумән нәрсә, ә, шуны алып килсә иде дип. Яңа ел бәйрәме безнең өчен ул мандарин иде. Иң яраткан шул мандарин булса инде безгә теге бирәләр бит инде бүләк. Әйе. Пакет белән тутырганда Әйе. конфет, Прәннек. шоколад, прәннек, вафлилар, ниләр. Без аларга исем китмидер инде. Мандарин булсын менә шул исе, аның тәме ул мандаринның кыш көне инде менә шул иң бәхетле заман шул иде безнең. Илдус, монда бит әле син килер алдыңа Кыш бабай булып китте һәм ул теге балачакта биреп бетерә алмаган, син алып бетерә алмаган мандариннарны безгә калдырып китте. Әй, Менә рәхмәт, шушында. шөкер. О! Менә сиңа Бә! Лаф бирергә кушты сиңа. Ай, бик зур рәхмәт. Әй, төшеп китә тотмай. Төшеп китми, китми, әйдә, сыйланабыз барыбыз да, әйдә. Мә, мә, менә без дә үзем бул, әйдә, менә шулай. Берүзем генә бит, күп була бу миңа. Рәхмәт Кыш бабайга, әлбәттә. Менә Кыш бабай килде дә безгә. Тот, батырым. Тот, җавада. О, монда безгә барыбызга җитә бит әле монда. Ярар, операторларга на таратырсың. Мә, сиңа. Эй, рәхмәт. Менә. Үзеңә калдымы соң? Калды, калды әле монда, миңа гына түгел, хәләл җефетемә дә калды. Рәхим итеп ашагыз. Илдус мандарин ашаган вакытта без бер видео язма карап китәбез. Шундый тәмле мандарин. Яшәсен Кыш бабай. Вот. Бу таныш кеше. Монысы да таныш. Монысы кая күргән бар? Там нәрсә булган ул 1 апрельгә төшергән идек. Мин сине алдалыйм дип уйлап торам да, ә син киләсең дә нәкъ шулай дип мине үзең алдалыйсың. Илдус абый, сез пунктуаль кешеме? Әйе. Мин һәрхәлдә мин соңга калмаска тырышам чакырган җиргә. Яшь барган саен кешегә акыл керә диләр. Менә бу сүзләр сезнеңчә дөресме һәм сез үзегезгә акыл керүне кайчан аңладыгыз? Әлбәттә, акыл шул яшь белән керә. Акча тота белү миндә ул бик авыр. Мин акча тота белмим. Миңа гел туздыра. Шуның кебек, әгәр дә мин эшләгән ул акчаны яшь чактагы бу заманында кинода төшеп, менә шул төрле концертлар белән йөргәндә, ниткәндә шул акчаны җыйган булсам, мин әллә кайчан Казанның үзәгендә йорт салган булыр идем. Мәсәлән, шулайдыр. Ә без гел теге яшьлек Яшьлек шаярасы килә бит. Шуңа күрә шуңа хәзер инде бераз акыл керә башлагандыр дип. Акча җыя башладың, ха, акыл кергәч. Акча юк, хәзер дә җыймыйбыз анысын. Шулай шул. Дөрес әйтәсең шул. Ни өчен шулай шул дип әйттем, ни өчен алай дип уйлыйсың? Шулай булды шул. Шулай булды шул. Ха, шулай булды шуны карыйбыз. Гали, әтиегез әллә бер сүз дә әйтмәдеме? Алай итеп карамагыз инде. Чибәр кызларга усал булу килешми. Ришатны биергә чакыр. Ришат! Биемәсәң, бәхетең булмый диләр. Әйдә, Ришат! Әйдә! Биемә! Сакланып карап тормасын, зифа буе кызгана. Сакланып карап тормасын, зифа буе кызгана. Онытмагыз чакырырга бәләй туе кызгана. Онытмагыз чакырырга бәләй. Үзгәрешләргә җиңел биреләсезме? Яңалык, әгәр дә ул миңа ошый икән, мин әлбәттә ул ни, кабул итәм. Әгәр дә минем кулымнан килә икән, һәм аннан беркемгә дә зыян тими икән, мин әлбәттә кабул итәм андый яңалыкны. Гомер буе колакка алка тагарга дигән нәрсә, андый юк ие. Менә бу спектакль биеп Илгиз Зәйниев миңа әйдә, нитегез менә шулай заманча булгач, әйдә заманча. Эшләрсең микән шуны? Син колак тиштердеңме? Әйе. Шуңа күрә, ну, тиштердем, чөнки ул бу спектакль кабул итә. Нәрсә килешә? Ошый. Әрәм булып йөргәнсең, ничә ел тапмыйча. Мин хәләл җефетем дә бик теләгән иде минем колакны тиштерергә. Шулаймы? Ә мин гел каршы киләдер идем. Бик шаулаган Бию пәри спектакльдән өзек карыйбыз. Урам бакыйлары эшләрен белә оста, Рәсемнәрен ясыйлар кем өстә, кем аста. Команда җыела, ут бар ул югары класста, Симез бит бас, танцпол кызлары. Без чыгабыз сәхнәгә, тыпыр-тыпыр биергә. Тыпыр-тыпыр биергә, тыпыр-тыпыр биергә. Аякка басып терәк, тимер дигәннәр кирәк. Тыпыр биергә, эй, тыпыр биергә, эй. Без чыгабыз сәхнәгә, тыпыр-тыпыр биергә. Тыпыр биергә, эй, тыпыр-тыпыр биергә. Аякка басып терәк, тимер дигәннәр кирәк. Тыпыр биергә, тыпыр-тыпыр биергә. Бу бию пәри инде ул үзе бер могҗиза булып чыкты, минем өчен могҗиза ул. Менә шушы яшьтә шундый роль алу. Ничә бию синең анда? Унлап бию, шуның ничә бер ничәсендә мин анда, сигезендәме? Бар теге хәзерге заманча менә ул кач дип атала. Менә шул качны мин бик озак эләктерә алмадым. Хәзер дә мин аны артык оныта алмыйм. Ну, тырышам инде үземчә дигәндә. Без бардык махсус студиягә, Катерина дигән бик әйбәт кыз биюче, шул безгә өйрәтте. Унбишләп дәрес алдык. Менә бу нәрсәләр, оп, оп, оп. Шул хәрәкәт мин тә. Анда бар. Бөтен гәүдә белән кирәк, димә. Бөтен гәүдә белән. Бер бер шушы кач дигән нәрсәне генә эшләү бик ни. Бер караганда җиңел кебек күренә ул, димә. Илдус абый, сез китап белән дусмы? Гүзәл Яхинаның Дети мои-ны укып ятам. Ничек соң, ошыймы? Бик ошый, әйе. Әйбәт. Зөләйхадан соң бу тагын да әйбәтрәк. Ә мин тагын бер нәрсә яратканын беләм, Илдусның ул балык тотырга ярата. Хәзер видеода шуны карап китик әле. Шәр литрлы банканы без тутырып чыгадыр идек, кайта алып кайтадыр идек. Аннан нары күкәй белән әни кыздырып бирәдер иде безгә. Эй, аның тәмлелеге. Әгуз билләһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Төшерәсеңме? Поехали. Китте бу. Кая китәбез? Чиерткәнем. Балыкны шушылай тота инде. Ничек итеп биергә кирәк балык эләксен өчен? Юк, безнең булган ел шундый хәл, теге Искәндәр Хәйруллин белән бер күлгә барган идек инде, рыбхозга. Шунда кармакны ыргыттык та, юк, чиертми бит бер заман. Бер нәрсә юк. Бер заман теге Искәндәр Әйткән шуннан җирдә чыгара башладык. Чыгарды әйбәт кенә карып. Аннары син дә биедеңме? Аннары шулай менә биегән саен мага чиртә башлады. Хәзер Илдус безгә шушында студиядә балык тоту буенча мастер-класс күрсәтәчәк. Безнең менә монда боз астында дулкын бар микән, Илдус, тикшереп карыйк әле. Әмма анда нәрсә килеп чыга? Син шуны безгә биеп күрсәтергә тиеш булачаксың. Нәрсә тотасың? Әйбәт. Әйбәт. Гадәттә чуалчан каптыргач, аңа бер текер куярга кирәк. Әпсен, төпсен, зур балык эләксен дип. Бисмилла. Ага. Ә монда зур скрипкалар. Аба. Әләтте. Нәрсә эләкте? Мандарин. А, мандарин бар. Ага. Хаба! Ышкынды. Ә юк, ышкынмаган икән. Чыршы. Бик елгыр балыклар булып чыкты бу. Нәрсә? Нәрсә дигән анда? Убырлы карчык. Куркыныч. Яхшы бии бу убырлы. Студиядәге бөтен балыкларны тотып бетердек. Инде хәзер кайтып китсәк тә була. Рәхәтләнеп биеттек Илдусны. Рәхмәт сиңа килгәнең өчен бик зур. Үзегезгә рәхмәт. Бу балыкларны хәзер кайтып кыздырабыз. Кыздырабыз, хәзер рәхәтләнеп. Яңа елга әзерләнәбез. Яңа ел белән барыгызны да калеб бүгенгә тәмам. Хушыгыз. Яңа еллар белән исәнлек, саулык, иминлек, байлык. Сиңа кадәр Кыш бабай килгән. Мин алардан сорадым, әйтәм, Илдус Габдрахманов кирәк калеб тапшыруына. Һәм син килеп тә җиттең. Менә мин карап утырдым да, сез бик охшагансыз бер-берегезгә. Кайвакыт һәрберебезгә Кыш бабай булырга туры килә. Тылсым ул безнең йөрәгебездә. Яңа ел белән!